Şeşeklerin de kızığı yok şu. Kendine pakasın o şeşekler. Orada cennet olsun. Жиржемит көрген кіші. Хамдан апа. Hamdöne şey itip, motor itip, turan itip, şola vakitne yaşlarının көңілін рәҗитлеше әйтәләр. Hamdöne filarmonияда гомер эшләп, безнең өчен бик кадерле булган җырчыларыбыздан берсе, чөнки мин аның белән үземнең хезмәтемне мәртәбәләр башлап җибәргән идем. Бик күп сәяхәтләрдә, бик күп җырларда, җырларны иҗат иткән вакытларда да Hamdöne һәрбер җыр мен шул кадәр үземнең күңелемә нәгъмәт тамашачы кебек җылы итеп кабул итәдем. Ул татар халкының бик күп югалган җырларын янәдән гомерле итте, уларны халыкка җиткерәләр. Кешенең Hamdan апаны затырга меңләгән кеше.